Hayırlı gün, исәнмесез? Мин Зиләлиева Айгөл. Казан шәһәре Яңа Савин районының 23-нче мәктәп укучысы. Габдулла Тукай, Карлыгач. Күптән түгел безнең тәрәзә капкачын ия итте минем сөйгән карлыгачым. Ул көн буе авызы берлән балчык ташый, балчык берлән матур итеп ия ясый. Күп эшләде иренмичә, бара-бара чыгарды ул матур-матур балалар да. Ашыксалар карлыгачның балалары, чебенчек тотып кайта аналары. Карлыгачым ямьсез ызын кара төндә, каты йоклый оясында, алмый тында. Бер канатының астына тыга башын, уянмый ул, бөтен кеше тавышлансын. Күк күкрәсен, ялтыр-йылтыр килсен яшен, төн буена нинди каты җил исмәсен. Ни булса да, бары да бер аның өчен. Уянмый ул, селкетми дә борын өчен.